Шундый микрофон кызык бәйләнгән. Анда халык җыела башлады. Во, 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 во. Даже Динар Бәдретдинов безнең белән бүген. Җәмәгать кемнәр менә әле генә кушылдылар, име? Здорово, здорово, барчасы да. Монда гаҗәпләнмәгез инде, бау бу дип. Микрофон стойкасы юк иде. Үземә ясарга туры килде. Бау белән урап, бездә Рәсәйдә шулай бит инде. Әгәр дә берәр нәрсә булмаса, бау белән урап куялар яисә скотч белән. Һәм тора ул бер 10 ел. Так, Динар турында нәрсәгә әйтүем, Динар Бәдретдинов белән без кайбер җырларны баянда уйнап җырларга тиеш идек бүген. Шундый мощный килеп чыгарга тиеш иде ул безнең. Ләкин Динар балконга чыгып салкын тидергән. Динар Бәдретдинов. Әра, Динар, сиңа тизрәк тамагыңның инде терелүе телим, үзеннән үзеннән дөресрәге терелүен телим. Так, камышлан. Җәмәгать, әйдә, монда 100 кеше җыелды инде, 100 кеше бу инде ярты концерт залы дигән сүз, авылда вообще полный клуб уже бу. Бер авыл клубы җыелды, шуңа күрә без бүгенге кич шундыйрак кич. Кайсы микрофонга сөйләмә, микрофонсызмы? Без яшь чакта, минем яшь чак эләкте 90 нчы елларга. Камышлы это Самарская область. Татар авылы ул Камышлы. Менә көннәрендә сораган. Эләкте 90 нчы елларга. Һәм мин үзем Әгерҗе районында үстем. Мин баян, тальян гармуннар тыңлап җырлап үскән кеше түгел, мин гитара тыңлап үскән җегет. Шуңа күрә бүген безнең Менә шундыйрак кич булачак, яме? Менә шундыйрак кич. Менә шундыйрак кич Назлыгөл Сөнгатова белән Татар радиосында. Киттек, әйдәгез. Иң беренче җыр мин монда бераз гына теге бар җырларын да мин әле гомумән үзем өчен бүген яңа җырлар язып алдым, беләсезме, кайбер җырларны беренче тапкыр башкарачакмын. Шуңа күрә гаеп итмәгез, яме, минем белән җырлашып утырсагыз була. Нигә тормозит, кемнекедер тормозит? Әгәр дә кемнекедер тормозит итсә, димәк, сезнең интернетыгыз начар эшли. Беренче җыр, мисал карамыйча гына җырлыйбыз, Изгиб гитара желтый. Аны сез барыгыз да беләсез, димме? Беләсездер дип ышанасы килә. Музыкальный факультет. А, музыкальный факультет, привет, привет. Кем соң син? Радио Бойова. Исемеңне яз әле. Изгиб гитары желтый, ты обнимаешь нежно, Струна осколком эха пронзит тугую высь, Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Как отблеск от заката, костер меж сосен пляшет. Ну что грустишь, бродяга? А ну-ка улыбнись. И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. И все же с болью в горле мы тех сегодня вспомним, чьи имена, как раны, на сердце запеклись. Мечтами их и песнями мы каждый вдох наполним. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Сүзләрен онытып җибәрдем, да. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Бойченко Регина, музыкальный факультет, та укучы кыз икән аңладым. Регина, тебе повезло сегодня, да, сейчас скажу на русском языке, потому что у нас сегодня вечер, ну, не бардовские именно песни, а именно не татарские песни. Слова выучил наизусть дигән. Это-то я знал инде, так уж просто. Бераз гына буташып киттем шунда. Ладно, следующая песня, алдагы җыр, әйдәгез, много сегодня болтать не будем, күп сөйләмибез, яме? Большинство сегодня будет песни Виктора Цоя, потому что мин Виктор Цой җырларын тыңлап үскән, җырлап үскән җегет. Иң беренче җырларны да гитарада мин нәкъ менә Виктор Цой җырларын өйрәндем. Ул иң беренче җырны мин хәтерлим, ул «Алюминиевые огурцы» менә болай җырлана ди ул. Здравствуйте, девочки! Здравствуйте, мальчики! Смотрите на меня в окно, гитарой шлему, и мне кидайте свои пальчики. Да, ведь я сажаю алюминиевые огурцы. На брезентовом поле я сажаю алюминиевые огурцы. На брезентовом поле злое белое колено пытается меня застать. Татарча бүген җырламыйбыз. Колом колено колет вены. В надежде тайну разгадать, зачем я сажаю. Кстати, бу җырның мин алюминиевый огурцының мәгънәсен һаман да аңламыйм. Ә үзем җырладым. Я сажаю алюминиевые огурцы на брезентовом поле. Менә бу җыр инде беренче җыр, ә Виктор Цойның инде иң самый, ну, иң популярный җырларының берсе, миңа калса. Мин аны даже Ләйсән Гимаевага да җырлаган общагада. Кстати, Ләйсән монда ерак түгел, яме. Гитара ишетәме? Все нормально. Все нормально? Минем редактор бар монда, главный редактор Ләйсән Гимаева. Бойченко Регинадан сиңа сәлам. Тебе тоже привет. Пустынные улицы вдвоем, с тобой куда-то мы идем. Я плыву, ты конфетки ешь. И светят фонари давно. Ты говоришь, пойдем в кино. Я тебя зову в кабак, конечно. Восьмиклассница, кукушка будет. Я бергә җырлап утырыйм, что-то мин сезне ишетмим. Ты говоришь, что у тебя по географии трояк, а мне на это просто наплевать. Ты говоришь, что за тебя там кто-то получил синяк. Многозначительно молчу, и дальше мы идем гулять. Да, кабак, Клара, да, кабак, кабак, восьмиклассница. Азнакай сәлам. Татарча 8 класс укучысы. 8 класс укучысы бигрәк. Яшь булып чыга бит әле. Минем кызым 8 класс укучысы түгелме соң хәзер? Әстәгъфирулла. Мондый куплеты бар. Мамина помада, сапоги старшей сестры. Нелегко с тобой, а ты гордишься мной. Ты любишь свои куколы, воздушные шары, но в 10 ровно мама ждет тебя домой. Восьмиклассница. Урысча белмәгәч белмисез инде, малай. Тыңлап утырасыз чит ил җырын тыңлаган кебек. Татар җырлары булмый бүген дип. Ярар, киттек алга таба. Кстати, барыбыз да белгән интернациональный җыр. Имәле ТПГ дигән җыр. Инде әйдә бераз балалар җырларын да җырлыйк. Бәлки безне балалар да тыңлый, менә бу җырны мин инде бик күптән җырлаганым юк, кстати, искә төште. Хәзер ничек әле? Бу җырны сез барыгыз да белергә тиеш. Нәрсә дигән? Так, так, так. Кстати, бүген нинди җырлар җырлыйм, сразу мин сезгә әйтеп куям, бүген булачак безнең Любая җырлары булачак. Менә әле үзем мин җырлаган юк моңарчы, беренче тапкыр җырлап карыйм Любая җырлары. Булачак безнең так, Чижи компания, Машина времени бераз гына, по-моему, да. Ну вот. Һәм Цой инде, Цой. Әйе. Может, батарейканы да җырларбыз. Чәчләр агармас монда, агармыйча бу. Өйдә утырып, ничек чәч агармый инде. Әйдәгез, бу җырны барыгыз да беләсез дип уйлыйм. Меньше слов, больше дел. Ничего на свете. А, кстати, бу җыр посвящается всем артистам, всем певцам, всем, ну, ведущим булсын, ярар, артистам или кто сидит на самоизоляции. Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. Тем, кто дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги, нам любые дороги. Ла-ла-ла-ла, на-на-на-на, на-на-на, е-е-е-е-е. Ковер цветочная поляна, наши стены сосны великаны, наша крыша небо голубое, наше счастье жить такой судьбою, наше счастье жить такой судьбою. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Әй, дуслар, бүген русча бар. Ну, татарча, бәлкем, бер-ике җыр җырларбыз ахырдан, карарбыз. Барып җитсәк ахырына хәтле. Мы свое призвание не забудем. Смех и радость мы приносим людям. Нам дворцов заманчивые своды не заменят никогда свободы. Не заменят никогда свободы. Так, тут так, нәрсә җырлыйбыз икән без? О! Менә, кстати, Любайның бик матур җырын таптым. Искә төшердем дөресрәге. Сез беләсез бит ул Береза дигән җырны? Белмәсәгез, белерсез. Мин теге сразу гафу үтенәм, минем аны теге җырлаган юк, хәзер җырлап карыйбыз. Ничек килеп чыга, шулай килеп чыга инде, җәме. Отчего так в России березы шумят? Отчего белоствольные все понимают? У дорог, прислонившись по ветру, стоят и листву так печально кидают. Я пойду по дороге простой, я рад. Может, это лишь все, что я в жизни узнаю. Отчего так печальные листья летят под рубахою душу ласкают? А на сердце опять горячо, горячо, и опять без ответа. А листочек с березки упал на плечо, он, как я, оторвался от веток. Посидим на дорожку, родная, с тобой. Ты пойми, я вернусь, не печалься, не стой. И старуха махнет на прощание рукой, и за мною калитку закрой. Отчего так в России березы шумят? Отчего хорошо так гармошка Динара Бадретдинова должна быть здесь играет? Пальцы ветром по кнопочкам враз пролетят, а последнее эх западает. А на сердце опять горячо, горячо, и опять без ответа. А листочек с березки упал на плечо, он, как и я, оторвался от ветра. А на сердце опять горячо, горячо, и опять без ответа. А листочек с березки упал на плечо, он, как я, оторвался от веток. Менә шундый моңсу җырларда бераз җырлыйбыз әле. Так. Ага, так, киттек, киттек. Ну, алдагы җырны миңа калса, так сез белергә тиештер. Ул җыр Чиж и компания дигән группа башкарган булса да, ул җырны бераз гына Бөек Ватан сугышында аны инде уйлап чыгарганнар, дөресрәге язганнар дигән шундый бер фараз бар. На поле танки грохотали дигән нәрсә. Так, сиңа бу, так, так, так. Кукушка обязательно була бүген, яме, Кукушканы җырлыйбыз, теге Кукушка дигән җыр. Кстати, Виктор Цойның җыры ул. Эфир сохранить обязательно. Искә төшсә бу җыр. На поле танки ничего грохотали, солдаты шли в последний бой, а молодого командира несли с пробитой головой, а молодого командира несли с пробитой головой, по танку вдарила болванка. Прощай, родимый экипаж, 4 трупа возле танка дополнят утренний пейзаж. 4 трупа возле танка дополнят утренний пейзаж. Машина пламенем объята, вот-вот рванет боекомплект, а жить так хочется, ребята, и вылезать уж мочи нет, а жить так хочется, ребята, и вылезать уж мочи нет. Нас извлекут из-под обломков, поднимут на руки каркас и залпы башенных орудий. Последний путь проводят нас и залпы башенных орудий. Последний путь проводят нас и полетят. Кто-то подсказывает мне, вообще молодец, рахмет. Тут телеграммы родных и близких известить, что сын ваш больше не вернется и не приедет погостить. В углу заплачет мать-старушка, слезу смахнет старик-отец, и молодая не узнает, какой у парня был конец. И молодая не узнает, какой у парня был конец. И будет карточка пылиться на полке пожелтевших книг в военной форме при погонах, и ей он больше не жених в военной форме при погонах, и ей он больше не жених. Менә шундый җыр искә төшергән булсагыз. Так. Ой, тагын бер җыр бар монда, конечно, именно ул сложныйрак бугай. Тоже инде Любаныкы, Любаны сразу теге бәреп бетерергә инде бер башлагач. Ты неси меня, река дигән җырны беләсезме? Ул язып куегыз әле, берәрегез. Әйе, беләм дип. Фу, да, да, нормально. Беләбез ул җырны. Ты неси меня, река. Ай, бераз гына ни кирәк. Хәзер яме. Так. Кукушку дигәнне. Хәзер 3 секунд мин бер тавышны гына арттырып киләм. 3 секунд, 3 секунд китмибез. Так, так, все, все. Яракка китмибез, килеп җиттем. Что-то медленный был, бигрәк. Яраманы соңракка калдырып торыйк әле. Так, белгәнгә җыр җырлыйсы килә. Во! Ого, Рафис хәзрәт безнең белән даже. Менә Рафис хәзрәт кергәч, кукушка була, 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 кукушка обязательно була. Бу җырны мин бик яратып җырлыйм, бик яратып башкарам. Стул из Икеи дисеңме син? Кайлардан беләсең син, ә? Слушай. Все отболит и мудрый говорит, каждый костер когда-то догорит. Ветер золу развеет без следа. Но до тех пор, пока огонь горит, каждый его по-своему хранит. И если беда, и если холода, Раз ночь длинна, и жгут едва-едва, и берегут силы и дрова. Зря не шумят и не портят лес. Но иногда найдется вдруг чудак, этот чудак все сделает не так, и его костер собьется до небес. Шумда. Еще не все дорешено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня. Аллах хранит меня. Тот был умней, кто свой огонь сберег, он обогреть других уже не смог, но без потерь дожил до теплых дней. А ты был неправ, ты все спалил за час, и через час большой огонь угас, но в этот час стало всем теплей. Еще не все дорешено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня. Аллах хранит меня. Аллах хранит меня. Алла сакласын барыбызга, дуслар, Ходай сакласын. Безгә Рамазан айларында тоткан уразалар кабул булсын. Менә бит әле Рафис хәзрәт безне тыңлый. Кстати, бу җыр беләсезме нәрсә турында? Бу теге янып, көеп кеше өчен яши торган кешеләр турында. Ә теге пыскып үзе өчен генә яшәгән кешеләр, үзегез беләсез, андыйларга хөрмәт тә, мөнәсәбәт тә шундыйрак. Ярар, киттек әле. Кукушканы берсе теңкәгә үтә бит, кукушкасы белән, ә? Кукушкасы белән. Кайчанрак мин кукушканы җырлар? О, мин кукушканы әле бераз гына соңрак җырларга тиеш. Әйдә, җырлап карыйбызмы соң? Таң син миңа булышмыйсың да, кукушканы син белмисең, кукушка сүзләре бар миндә. Тотма. Кукушка. Кемнәрдер моны беләләрдер инде, теге Полина Гагарина җыры дибеме? Мин аны кайдыр, хәтта сүзләре дә бар, его кайдыр. А, белә беләм инде, на всякий случай, на всякий случай. Кстати, менә бу Кукушка дигән җыр Виктор Цойның инде соңгы җырларының берсе, әле үзе теге үлгәннән соң гына популяр булып киткән җыр дип әйтергә кирәк. Ага. Ну, мин теге специально вот хотел, чтобы ты весь эфир подождал бит инде, бу кукушка булсын дип. Әйдә, кукушка так кукушка дип проголосовали бит инде. Әйе, Цой җыры бу, кстати. Искә төшерәм аккордларын. Җырлап утыр, яме, кукушканы. Песен еще не написанных сколько, скажи, кукушка, пропой. В городе мне жители на выселках, камнем лежать или гореть звездой. Звездой. Солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так. Кто пойдет по следу одинокому? Сильные да смелые головы сложили в поле, в бою. Мало кто остался в светлой памяти, в трезвом уме да с твердой рукой в строю, в строю. Солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так. Где же ты теперь, воля вольная? С кем же ты сейчас ласковый рассвет встречаешь? Ответь. Хорошо с тобой, да плохо без тебя. Голову на плечи терпеливое подплеть. Подплеть. Я кушымтасын бергә җырлыйбыз. Солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так. Булдымы, кукушка, нормально? Прокуковали. И бергә төшәмисең? Кереп алмыйсыңмы туры эфирга миңа? Иди инде. Давай. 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 Кстати, давайте Цойның тагын нинди җырларына заказ бирәсез, бирегез, яме бирә алсагыз, өлгерсәгез, мин теге бик артык. Ага, Рафис хәзрәт безнең белән җырлый икән әле һаман да. Так, во, кстати, менә бер җыр искә төште. Җәмәгать, бармаклар карагыз әле, бармакларны күрәсезме сез? Уйнамый уйнагач карагыз, бармаклар нишләп бетте. Үзегезнең җырыгызны җырлар дип. Ну, беләсеңме, менә сырлар теге үзегезнең җырларын дип, татар җырларын дип. Әйдәгез, алар буенча аерым бер эфир оештырабыз. Әле бит әле май озын, карантин изоляция әле озын. Так, әле карантин бетәме майда, юкмы? Шуңа күрә, шуңа күрә. Әле татарчасы да булыр, яме? Инде бик каты менә бит әле. Күпме кеше карап тора. Крем сөртәсез дигән бармакка. Рәхмәт, рәхмәт. Татарчасы да булыр, яме? Татарчасы да булыр. Мин татарча инде бүген җырлый алам сезгә теге кара күзләрне генә. Ак карлар утта ялтырый кара күзләрең. Бераз гына соңрак. Ә хәзер җырлыйсым килә. Браво группасы репертуарыннан. Алдагы җырны, ул җыр тоже, кстати, бик популярный җырларның берсе. Мин аны инде бик күп башкарган идем заманында. Күптән җырлаган юк. О, милая моя солнышко лесное. О, точно, точно. Ул җырны онытканмын әле мин. Я хотел бы ветром быть и над землей лететь, к солнцу, к снегам. Я хотел бы в небе спать и сны о нем смотреть, сны в облаках. Но ты сказала мне, это мечты, и ничего в них нет. Вот и все, что сказала мне ты. А я хочу, как ветер петь и над землей лететь, но так высока и так близка дорога в облака. Может быть, ты будешь ждать, а может быть и нет. Дело твое. Если ты меня позвать захочешь в тишине, крикни в окно. Эй, где ж ты, ветер мой? Эй, где же ты? И я вернусь домой, даже с самой большой высоты. А я хочу, как ветер петь и над землей лететь, но так высока и так близка дорога в облака, дорога в облака. Ой, ой, рәхмәт инде менә бит су. Алып килеп бирүчеләр дә бар. Рәхмәт, рәхмәт. Ураза тотканда су күп эчәсезме, дуслар, а? Су күп эчәргә кирәк, диләр диетологлар. Әйе. Һәм бөтенесе дә шулай дип әйтә. Хәзрәтләр дә шулай ди, су эчегез ди күбрәк, ашаганчы. Микрофон тоткачы яхшы сөлге дигән. Юк, сөлге түгел ул, ул бау шундый. Просто күрсәтимме сезгә полностью нинди ул, менә мондый, менә. Менә шулай урап куйдым мин аны микрофонны. Микрофон стойкасы алырга онытканмын. Булат, ничек кызлар эшлисең? Булат, ничек кызлар эшлисең килә әле, үземдә эш малай дигән. Ну нормально бит, зачем сиңа эшләп азапланырга? Нәрсә диләр, у вас купец, у нас товар, вот, все. Кемдер кыз үстерергә тиеш. Әйе. Менә бездә кызлар яхшы килеп чыга. Кемдер малай, вот. Син малай. Ага. Кодалашырга язсын. О, так. Так, нинди җыр җырлый беләм мин? Так, так, так. Батарейка. А, әйдә батарейканы җырлыйбыз, батарейканы. Золотые купола. Йо, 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 йо. Мин сразу әйтәм теге. Блатной җырларны мин вообще җырламыйм. Име Золотые купола тем более вообще яратмыйм да мин аны җырларны. Элегрәк бик яшь чакта, 15-16 яшьтә, беләсең, җыр җырлыйбыз без блатной җырлардан. Сам блатной җыр менә бу иде. Искә төште. Голуби летят над нашей зоной. Голубям нигде преграды нет. Как бы мне хотелось, хотелось с голубями на родную землю улететь. Астагафирулла, астагафирулла, Аллам сакласын, менә шундый җырлар җырлап бирик. Вот. Әле там мондый җыр да бар иде. Ну, монысы шансон иде, монысы теге блатняк, ну, шансон. Гоп-стоп, мы подошли из-за угла. Гоп-стоп, ты много на себя взяла, теперь оправдываться поздно. Посмотри на эти звезды, посмотри на это небо и на эти розы, посмотри на это небо. Все это видишь ты в последний раз. Гоп-стоп, у нас пощады не проси. Гоп-стоп, и на луну не голоси, а лучше вспомнить ту малину и Васькину картину, где он нас с тобой прикинул, словно на витрину. В общем, не тяни резину, где-то кончай ее цемент и все дела ты. Все, менә шундый бер җыр бар иде. Так, там мондый җыр бар иде тагын бер. Мурка дигән, беләсезме? Мурка, ты мой муреночек, Мурка, ты мой котеночек. Ярар булды, астагфирулла, блатной шансон бүген җырламыйбыз. Батарейка җырлыйбыз, әйдә, батарейка, батарейка. Ай, батарейканы нинди тагын нәрсә җырлый дим әле мин, онытканмын да инде. Син дә батарейканы беләсеңме? А? Серьезно, җырла әле минем белән, пожалуйста, кил әле монда. Таңсылу була торна. Әтәчәдә, менә монда бер микрофонга. Таңсылу белән җырла. Юк, утырып җырласын. Микрофон тота ул. Син теге ой-ой-ой, юк. Син ой-ой-ой дигән җырларын урынын җырласын. Әйе, Таңсылу кил әле, кил әле, кил әле, кызым, менә шулай торып, менә шулай күренәсең. Микрофон тотып җырласаң да була сиңа. Төшереп җибәрә күрмәме? Аннан соң все, төшереп җибәрсәң, бетте баш. Тап текстын. Холодный ветер с дождем усилился стократно. Все говорит, что нет пути обратно. Вау! Что ты не мой лопушок, а я не твой Андрейка. Что у любви у нашей села батарейка. Ой, батарейка. Ой, я ее батарейка. Я тосковал по тебе в минуты расставания. Ты возвращалась ко мне, Сквозь сны и расстояния. Но несмотря ни на что, пришла судьба злодейка, и у любви у нашей села Микрофон ачыла. Батарейка. Ой-ой-ой. Микрофон ачыла. Батарейка. Ой-ой-ой, батарейка. И вроде все как всегда. Микрофон ачыла, пожалуйста, там Салу Булатовна. И вроде все Как всегда, всегда, все те же чашки, ложки, вся та же в кране вода, все тот же стул без ножки, и все о том же с утра щебечет канарейка. Лишь у любви любви у нашей села батарейка. Ой-ой-ой, батарейка. Ой-ой-ой, Батарейка, ой-ой-ой, аккумулятор утырды. Бармаклар, бармаклар, хорос бармаклар ничә бетте. Ну ладно, так. А я не, син килгән килгән. Ты да я да мы с тобой. Бик детский шундый матур җыр бар. Ты да я да мы с тобой. Па па па. Нормально сиңа, әгәр дә низко булса. Ты да я да мы с тобой. Мы с тобой. Низко бу, низко күтәрәбез бераз гына. Здорово, когда на свете. Дуслар турында менә иң матур әйбәт җырларның берсе. Мин Арча педагог көллиятенең 4 курсында педагог вожатый, ну, педагог организатор вожатый булып эшләгән идем лагерьда, һәм инде шуңа ул җырларны бик күп беләм. Лагерный җырларны дип атала инде ул безнең. Менә бу шул җырларның берсе. Ты да я да мы с тобой. Менә шулай, аңладың? Микрофонга җыр, пожалуйста, син, син. Мин болай микрофонсыз да ишетеләм, наверное. Ты да я да мы с тобой. Па-па-ра-ра. Ты да я да мы с тобой. Здорово, когда на свете есть друзья. Если б жили все в одиночку, то уже давно на кусочки развалилась бы, наверное, земля. Если б жили все в одиночку, то уже давно на кусочки развалилась бы, наверное, земля. Ты да я да мы с тобой. Па-па-ра-бам. Ты да я да мы с тобой. Па-па-ра-бам. Землю обойдем, потом махнем на Марс. Может, у оранжевой речки там уже грустят человечки от того, что слишком долго нету нас. Может, у оранжевой речки там уже грустят человечки от того, что слишком долго нету нас. Әйдә, әкренрәк җибәрегез бераз. Ты да я да мы с тобой, па-па-ра-бам. Ты да я да мы с тобой, па-па-ра-бам. Нас не разлучит ничто и никогда. Даже если мы расстаемся, дружба все равно остается. Дружба остается с нами навсегда. Даже если мы расстаемся, дружба все равно остается. Дружба остается с нами навсегда. Дуслык турында иң матур җырларның берсе. Ты да я да мы с тобой. Беренче куплет. Ты да я да мы с тобой. Здорово, когда на свете есть друзья. Дуслар, сезгә багышлана бу җыр. Если б жили все в одиночку, то уже б давно на кусочки развалилась бы, наверное, земля. Если б жили все в одиночку, то уже б давно на кусочки развалилась бы, наверное, земля. Әйдәгез, дуслар, теге поодиночке булмыйк, яме барыбыз бергә булыйк, бердәм булыйк. Бу авыр вакытларда, бу авыр көннәрдә дип әйтик, самоизоляция вакытында теге төрле төшкенлеккә бирешмик. Изге матур ниятләр уйлап йөрик һәммәбезгә карата. О, 200-дән артып киттек син килгәч, видишь? Так что китмисең хәзер. А я син белгән тагын бер җыр, нинди җыр? Я слышу голос из прекрасного далека, кстати. Инде бер җырлый башлаган башлаган, менә шулай ук балалар лагерьда җырлата торган җырларның берсе, шулай ук дуслык турында. Менә ул җырларның мәгънәсе шуның хәтле тирән мәгънәле җырлар, хәзер инде балалар өчен андый җырлар миңа калса юк. Менә хәзер башкарасы җыр, ул дуслык турында, биргән сүзеңдә тору турында, әгәр дә сайланган юлыңның ахырына хәтле барып җитү турында. Ну, ничек ахырына инде? Ну, барырга менә. Сүз биргәнсең икән, барырга до конца. Юк, юк, юк. Минем высоколык монда бармак та калмады инде, что-то бармаклар әллә нишләп бетте бераз. Слышу голос из прекрасного далека, голос утренний в серебряной росе. Слышу голос и манящая дорога кружит голову, как в детстве карусель. Прекрасное далеко, не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко, жестоко. От чистого истока, прекрасное далеко, прекрасное далеко, я начинаю путь. Слышу голос из прекрасного далека, он зовет меня в чудесные края. Слышу голос, он спрашивает строго, а сегодня что для завтра сделал я? Прекрасное далеко, не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко, жестоко, не будь. От чистого истока, прекрасное далеко, прекрасное далеко, я начинаю путь. Я клянусь, что стану чище и добрее, и в беде не брошу друга никогда. Слышу голос и спешу на зов скорее. По дороге, на которой нет следа, прекрасное далеко, не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко, жестоко, не будь. От чистого истока, прекрасное далеко, прекрасное далеко, я начинаю путь. Ничә яшьтән баланы музыкалкага бирергә дигән? Ну, миңа калса, подготовишкада инде 6 яшьтән бирсәгез була, әгәр дә сәләте булса, яме, сәләте булса, теге сәләте булмаса, үзегезнең теләгегез белән генә баланы җиртмәгез, яме. Аннан соң сез укыячаксыз, ул балагыз түгел. Сезнең өчен укымасын, үзе өчен укысын. Менә без бик каты теләгән идек, беренче класста бирергә музыкальныйга бармады. Икенчедә барасыңмы дим, бармады. Өченчедә без инде ярар кул селтәгәч, ярар барма инде музыкалкага дигәч, өченче класста үзе барам диде дә барды. Менә созрело. Быел инде музыкалканы бетерә онлайн. Онлайн экзаменнар бирә, менә җырлап. Бүген, кстати, да, Зумур, син бераз җыр җырларсың, а? Тегеннән куеп, берәр ниндине. Мин ял итәр идем бераз, берне генә. Любойны, английский. Английский җыр җырлыйк әле бер нә, дуслар. Мин ял итәм просто бер нигә, бер җыр, яме? Кайсысын? Your song. Your song. Әйдә, your song так your song. Нашла, что ли, прям? Утырып? Ну, әйдә, утырып шулай, только йөзең күренсен. Your song. Кайсы ул? Последний короткий предложение. You're in the world. Молодец. Вообще, супер! Рәхмәт. Классно. А? Татарча әйтелмәгәнне җырлыйбызмы соң инде әйдә? Татарча бик каты сорадылар бит инде. Микрофонны җәмәгать юк, микрофонны мин бәйләп куйдым аны. Микрофонны тотып, ул болай җырларга яратмый үзе, микрофон тотып җырларга ярата. Нинди җыр җырлыйбыз татарча? Әйтелмәгән? Ярыйсымы? Әле кара күзләрен җырлыйбыз анысы. Бераз гитарага. Ну, җәмәгать, әйе, вакыт та бетеп килә, вакыт та чыгып килә. Вообще рәхмәт сезгә инде. Русча гына җырлабыз дигән, инглизчә дә җырланды инде, татарчаны җырламыйча булмый инде берни. Минем бармаклар ужас икән. Уйнамай уйнагач, әйме. Әйе. Вообще монда Тансуны сине бик каты мактаганнар. Рәхмәт. Әйе, үзем дә балдею аның голосыннан. Эй, җәмәгать голос дип инде. Бәхетле булсын, самый главный. Самый главный Татнефть Арена, Крокус Сити Холлны җыйса, шул җитә. Безне чакырырга онытма, яме, концертыңны куйгач шулай. Әйдә, кара күзләрне җырлыйбыз. Кара күзләр перепев. Ну, син дә җырлыйсыңмы? Менә тагын бер җырчысы килә инде. Китәсеңме син? Утыр инде, пожалуйста. Минем янымда син утырганда рәхәт бит. Ак карлар уттай ялтырый кара күзләрең. Җәйләрдән соң көзләр килер кара күзләрең. Син мине әсир иткәнсең кара күзләрең. Сихерләгән алар мине кара күзләрең. Кара күзләрең. Искә алып хуш җуямын кара күзләрең. Синең хакта гына хыялым кара күзләрең. Иң гүзәл һәм иң сөекле кара күзләрең. Кара күзләрең, кара күзләрең. Хатлар язып җибәрәсең, җаваплар көтеп. Мин генә төгәл аңлыймын дөреслек белеп. Яңгырлар яуса көтәсең кадерлем минем. Иң гүзәл һәм иң сөекле кара күзләрең, кара күзләрең. Искә алып хуш җуямын кара күзләрең. Синең хакта гына хыялым кара күзләрең. Иң гүзәл һәм иң сөекле кара күзләрең. Кара күзләрең, кара күзләрең. Иске икән моны. Все, бетте шуның белән. Черные глаза, вспоминаю, умираю, черные глаза. Только о тебе мечтаю, черные глаза. Кстати, черные глаза дигәннән әйдә, искә төште бер. О любви дигән җыр бар бит әле безнең, әйме, шундый акырып-акырып җырлый торган җыр, без авылда аны теге шулай җырлый идек, менә кычкырып-кычкырып. Общагада да җырлый идек без аны. О, суббота, воскресенье кала идек, общагада бөтен кеше таралышып бетә, инде рәхәтләнеп җырларга ярый. Кемнәр теге ерак районнардан, алар общагада обычно кала бит инде. Кап, күп, таба әле о любви дип, о любви аккорды диген әле, о любви аккорды. Так, искә төшә аны аккорды. Так. Так, ничек әле ул, ничек әле ул, ничек әле ул, ничек әле ул. А не спеть ли мне песню о любви, а не выдумать ли? Юк, искә төште. Новый жанр по попсовей мотив. Син там әйдә, җырла мине белән. И стихи, и всю жизнь получать гонорар. Написано, җырны ишеткән юк. Мою песню услышат тысячи глаз, мое фото раскупят сотни рук, мое солнце мне скажет, это про нас, посмеется над текстом лучший друг. И я стану сверхновой, суперзвездой, много денег, машина, все дела, улыбнувшись, ты скажешь, как крутой я тебя обниму. Ты права. Бу җырны җырлаганда әле мин радиода эшлисем дә белмидер идем. А напишу-ка я песню о любви, только что-то струна порвалась, да сломалась перо. Ты прости, кычкырып җырлыйсы килә. Может, в следующий раз. А теперь пора спать. Җәмәгать, все, спать. Вакыт 9. Сәгать, ничә сәгать бара иде безнең прямой эфир? Дуслар, әйтегез әле берәрегез. Нинди җыр җырламадык без? Нинди җыр җырламадык? Мин карап чыгасым килә менә теге әле. Үзем дә монда берничә җыр әзерләп куйган идем. А, бер самый шундый веселый җыр бар, «Видели ночь» дигән. Ну, без аны бу җырламыйбыз. Беләсеңме аны, «Видели ночь»? Ансы да белмисең, что ли? Яшьлегем чишмәләре дигән. Моңлы чишмә. Нискә? Әй, син җырла әле, әйдә. Халык яшьлегем чишмәләрен просит, пожалуйста. Так. Поехали. Моңлы чишмә уяна кич, Гөл бакчасын йөгереп чыга, Кем моңлана күренми һич. Яшьлегем чишмәләре еракта халкым моңнарында, Авылда гармун телләрендә калыр ул югалмас чишмәләр. Яшьлегем чишмәләре еракта халкым моңнарында, Авылда гармун телләрендә калыр ул югалмас чишмәләр. Син бул Таһир, буламы Зөһрә, Икәүләшеп эчәрбез моң чишмәләрен көндезен кич. Яшьлегем чишмәләре еракта халкым моңнарында, Авылда гармун телләрендә калыр ул югалмас чишмәләр. Яшьлегем чишмәләре еракта халкым моңнарында, Авылда гармун телләрендә калыр ул югалмас чишмәләр. Су юллары искә төшә, Хәзер инде сезнең нурлар гашыйк булып моңлана кич. Яшьлегем чишмәләре еракта халкым моңнарында, Авылда гармун телләрендә калыр ул югалмас чишмәләр. Яшьлегем чишмәләре еракта халкым моңнарында, Авылда гармун телләрендә калыр ул югалмас чишмәләр. Калыр ул югалмас чишмәләр. Молодец. Менә бит син. Менә син җырлый башлыйсың, сразу арталар, күрдеңме? Мин җырлый башлыйм. Так что синең концертыңны куярга кирәк хәзер. Ну, хоть татар җырларыннан төзелгән, яме? Алла бирсә дип. Тоже менә тагын бер план, тагын бер идея туды. Ой. Җәмәгать булгандыр инде бүгенгә, әйме? Мин беләсезме, тагын бер җыр җырлыйсы киләдер. Әгәр искә төшереп булса, искә төшереп булса, хәзер. Вот, вот. Бу инде бүгенгә завершающий җыр булырдыр миңа калса. Потому что бармаклар все ул тараган бакчада эшләми. Так. А, монда кемдер Гөлисәнең клибын искә төшерә. Җырлар күп инде ул. Әгәр дә бик нәрсә ошап киткән булса, әле соңрак куярга кирәк икән концертны, халык әле кушыла башлады гына инде, арталар хәзер. Менә бу җырны җырсы килә хәзер. Беләсең син бу җырны? Замыкая круг дип атала ул. Беләсеңме? Әйдә минем белән тоже. Замыкая круг, ты назад посмотришь, друг, там увидишь в окнах свет, сияющий нам свет. Идеяны, кстати, Арча егете Ильяс Габделгазизов бирде. Та-да-тай-да-тай-да-тай, та-да-та-да-та-да-та. Вот одна, подожди. Вот одна из тех историй, о которых люди, люди, люди спорят, и не день, не два, а много лет. Началась она так просто, не с ответов, а с вопросов. До сих пор на них ответа нет. Замыкая круг, ты назад посмотришь, друг, там увидишь в окнах свет, сияющий нам вслед. Пусть идут дожди, прошлых бед от них не жди, там непройденных дорог умел пробить росток. Наша печаль. Почему стремятся к свету все растения на свете? Почему, отчего к морям спешит река? Как мы в этот мир приходим? В чем секрет простых мелодий? Нам хотелось знать наверняка. Замыкая круг, ты назад посмотришь, друг, там увидишь в окнах свет, сияющий нам вслед. Пусть идут дожди, прошлых бед от них не жди, там не пройденных дорог сумел пробить росток. А синең кулыңа күренмәсә. Если солнце, если солнце на ладони, если сердце в звуках тонет, ты потерян для обычных дней. Для тебя сияет полночь, и звезда спешит на помощь Аухазам, возвращая дом твоих друзей. Замыкая круг, ты назад посмотришь, друг, там увидишь в окнах свет, сияющий нам вслед. Пусть идут дожди, от них не жди, камни пройденных дорог сумел пробить росток. Соңгы куплетны бергә җырлыйбыз, дуслар. Свой мотив у каждой птицы, свой мотив у каждой песни, свой мотив у неба и земли. Пусть стирает время лица, нас простая мысль утешит, мы услышать музыку смогли. Кушымта, замыкая круг, ты назад посмотришь, друг, там увидишь в окнах свет, сияющий нам вслед. Пусть идут дожди, прошлых бед от них не жди, камни пройденных дорог сумел пробить росток. Пробить камни пройденных дорог сумел пробить росток. Ура, безнең белән Ләйсән дә җырлады кушылып. Только за кадром. Все, дуслар, бик зур рәхмәт. Яме, нормально җырладык кебек, яме. Ярый, син булдың, кызым, кил монда. Бик зур рәхмәт сиңа, поддержка өчен. Син булмасаң, эшләр харап иде. Менә сырлар кайчан алдагы концерт. Без аны обязательно, обязательно игълан итербез. Һәм инде алдагы концерт, миңа калса, акустический концерт булыр ул. Булат, Ләйсән һәм Таңсылу белән. Шулай эшләсәк яхшы булыр, әйме? Әйе. Шуңа күрә бик зур рәхмәт һәрбер чагылара. Бу прямой эфирны мин хәзер саклыйм, саклап калдырам. Теләкләрегезне, ишетәсе килгән җырларыгызны языгыз. Сезгә хәерле кичләр теләп калам. Инде без теләп калабыз Таңсылу белән. Таңсылу ул интернетта бар. Ничек әле синең аккаунт? Прей. А, Таңсылу. Ничек аккаунтың синең исеме? Оныттым инде. Таңсылу һәм в конце X. Ә, Таңсылу X дигән әйе, менә шулай. Әйе, сезгә дә бик зур рәхмәт. Соңа калдым концертка дигән берәү. Икенче юлы бераз соңрак күчеребез, яме? Каядыр бер 9 яртыларда. 9 май алдыннан булыр. Бәлкем Таңсылу белән без җиңү турында җырлар да җырларбыз әле, әйме? Аның бар җырлары җиңү турында бик яхшы башкара. Минем аны башкаларга да, сезгә дә дөресрәге ишеттерәсем килә. Дуслар, шуңа күрә 9 май алдыннан, бәлкем әле тагын берәр атнадан чыгырбыз эфирга. Хәзергә сау булыгыз, исән сау булыгыз, авырмагыз, чирләмәгез, түзем булыгыз, мәрхәмәтле булыгыз бер-берегезгә, яратыгыз бер-берегезне. Һәм инде безнең концертларны күзәтеп барыгыз, Инстаграмнан күзәтеп барыгыз, артистларны, безне, без дә сезне күзәтеп барабыз. Сау булыгыз, яме. Всё. Безнең хөрмәт бу барчагызга да. Так, кая әле завершить дигән нәрсә? Булды дигән, завер.